Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба койбір темалар турында. Балалар контрольдамы, прокуратура, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һәм Росгвардия хезмәткәрләре гомуми белем бирү учреждениеларны тикшерде. Уңайсыз зыял шәһәр халкы эшләми торган җәмәгать бәдрәфләренә һәм фонтаннарга зарлана. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 33 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 3 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 17 майга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21043 очрагы билгеле. Аларның 17981 терелгән, берсе узган тәүлектә. Кайнар су булмаячак, бүгенге көннән Чаллыда җылылык челтәрләренә опрессовка башланды. Традиция буенча эшләр этаплап башкарылачак. Икесе шәһәрнең көньяк-көнбатыш өлешендә һәм дүртесе төньяк-көнчыгыш өлешендә. Беренче этап кысаларында 30 майга кадәр Зәп бистәсендә, шулай ук Мәләкәс Аръягы микрорайоннарының 25 һәм 26 комплексларында кайнар суны сүндерәчәкләр. Норматив буенча кайнар суны туктатып тору срогы 14 көннән дә артык түгел. Барлыгы 700 км артык җылылык челтәрләренең тыгызлыгы һәм ныклыгы тикшереләчәк. Опрессовканың тулы расписаниесе белән шәһәр хакимияте сайтында танышырга мөмкин. Мәктәпләрдә куркынычсызлык контрольда тотыла. Күзәтчелек ведомстволары шәһәрнең барлык гомуми белем бирү учреждениеларын тикшерә. Казан гимназиясында булган фаҗигадан соң мәктәпләрнең үткәрү пунктларында куркынычсызлык чараларын катгыйландыру турында карар кабул ителде. Прокуратура, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һәм Росгвардия хезмәткәрләре белән бергә безнең төшерү төркемендә чыкты. Так, металлодетектор есть у вас? Есть. Вы умеете им пользоваться? Металлодетекторы, хәвеф төймәсе һәм видео күзәтү камералары укучыларның иминлеген тәэмин итә торган барлык җиһазларда төзек хәлдә булырга тиеш. Прокуратура һәм Росгвардия хезмәткәрләре приборлар һәм документацияны тикшерде. Соблюдение пропускного режима, ограждение территории, наличие кнопки тревожного сигнала, системы видеонаблюдения, соблюдение требований пожарной безопасности. В настоящее время прокуратура города организована внеплановая проверка обеспечения безопасности всех образовательных учреждений города. В рамках указанных проверок будет проведено выполнение требований федерального законодательства. Күзәтчелек ведомстволары вәкилләре белән бергә безнең төшерү төркеме дә чыкты. 24 мәктәптә барлыгы 14 видео күзәтү камерасы бар. Дәресләр вакытында ишекләр ачкычка ябыла. Допустим, уроки закончились, я их выпускаю, а если уж чужих там уж не пускаю. А родители как забирают младшеклассников? Они стоят вон там, мы сюда не пускаем. На улице? Да, на улице стоят. Вахтердан тыш керү юлында укытучылар, мәктәп администрациясе вәкилләре һәм укучылар үзләре кизү тора. Казанда булган фаҗигадан соң учреждение хезмәткәрләренә хокук саклау органнары вәкилләре дә кушылды. Күзәтчелек ведомстволары вәкилләре үткәрү пунктларын гына карамый, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәүне дә тикшерә. Образовательное учреждение проверилось в ходе комиссии на соблюдение требований пожарной безопасности. Проверялись основные моменты, такие как пути эвакуации, эвакуационные выходы, автоматическая пожарная сигнализация и система оповещения. Проверяется, получается, пути эвакуации, чтобы были не захламлены, свободно имели доступ изнутри, чтобы на ключ не было закрыто. Система оповещения сработала, все в норме. 2 көн дәвамында прокуратура, Росгвардия һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре шәһәрнең барлык мәктәпләрен тикшерәчәк. Хокук бозучылар ачыкланган очракта чаралар күреләчәк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Иссек һава торышы, демәк, пляжга барырга, яр буенда яки паркта йөрергә менә дигән сәбәп, әмма күп кенә чаллыларга ял итү урыннарыннан өйләренә иртәрәк кайтып китәргә туры килә. Безнең Кайнар элемтәгә җәмәгать бәдрәфләре эшләмәү турында берничә хәбәр килде. Урынга хәбәрчебез чыкты. Җәйле башланмаса да Татарстанда 2 атна чамасы иссек һава торышы саклана. Бүген Чаллыда 32 градус иссе һәм чаллылар шәһәр пляжларында ял итә башлаган. Тик бер проблема бар, бу урыннарда җәмәгать бәдрәфләре эшләми. Ну, очень плохо, да. Девочки сегодня искали тоже туалет, ходили, да, очень плохо, что туалетов нет. В лесу, наверное, люди ходят, куда еще ходят, я не знаю, люди куда ходят. Да, очень жаль, что закрыты туалеты. Ну, туалет, то, что не работает, конечно, это плохо. Многие здесь находятся не по 5 минут, не по 10, как бы находятся часами. И человеческие факторы есть, конечно. Туалет нужен везде. Всегда это правильное решение будет, если они его откроют и как бы поставят контролирующего человека. Потому что наш народ тоже загадит все. Это очень плохо, очень плохо.
Извините, но все кусты уже это. Особенно, когда вечером гуляешь, везде воняет. Абдулла Тухайяр буенда гыз бистесінде нашар ис белән проблема юк. Бирдә бәдрәфләр эшли, әмма фонтаннар турында алай дип әйтеп булмый. Хәзерге вакытта бер шәһәр администрациясенә бу нисбәттән сорау җибәрдек. Фонтаннар белән проблема энтузиастлар бульварына да күзәтелә. Әгәр алдагы елларда шоулар музыка астында су янында ял итә алса, быел фонтаннар ни эшләптер эшләми. Были бы очень рады, если побольше фонтанов у нас в городе. Здесь было же, сейчас нету, да? Жарко, и дети играли бы, и красиво. Так было бы классно. Сейчас очень жарко, и фонтаны, если включат, то это будет замечательно. Люди могут немножко ополоснуться, как говорится. И все равно это и красивее будет, и приятнее смотреть людям. Шәһәр хакимиятендә җавап бирүләренчә, табиғи яр буенда бәдрәфләр бу атнадан ук ачылачак. Якын көннәрдә фонтаннар да эшли башлаячак. Тик нинди сәбәпләр аркасында алар 1 майдан ук эшләнмәгәнен беркем дә аңлата алмады. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. 2021 елның 1 кварталы өчен түрәләрнең медиа нәтиҗәлелеге рейтинги билгеле булды. Шолы мэр Ноил Мәгъди фонда 14-нче урынны алды. Шәһәр җитәкчесе активына онкоүзәкнең ачылуын, Шолы мәктәп укучысының битлек тиктергән өчен рәхмәт хаты белән бүләкләү, 180 гаиләгә фатир ачкычлары бирелү, агымдагы елның февралендә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның шәһәргә килүе, Камгаззяб заводы хезмәткәрләрен эшкә урнаштыру, шулай ук 40 Мәскәү автобусы бирелү кертелгән. Билгеле, бу тик Татарстанның иң нәтиҗәле түрәләре. Бишлегенә Роспотребнадзор башлыгы Марина Потяшина, Республика прокуроры Илдус Нафыйков, Казан мэры Илсур Метшин, Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча башлыгы Рафис Хабибуллин һәм Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов керде. Хәрәкәт тормыш киләсе елда Казанда махсус олимпиада, кышкы уеннар узачак. Бу интеллект үзенчәлекләре булган кешеләр өчен иң дәрәҗәле спорт чараларының берсе. Илнең төрле шәһәрләрендә әлеге олимпия уеннарына багышланган ярышлар һәм күңелле стартлар уза. Шолының изгелек тернәкләндерү үзәгендә дә спорт һәм сәламәтләндерү программасы оештырылган. На первый, второй рассчитаемся. Первый. Күңелле стартлар җәйге сезонны башлауның менә дигән алымы, мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен бу чара спорт әзерлеге генә түгел, ә бер-берең белән аралашу ысулы да. Ну, это адаптация, в основном интеграция в жизнь. Ребятам это очень нужно. То есть они знакомятся, общаются, выступают, находят самих себя. Мне нравится, потому что в Изгилеке много друзей. Мы ходим на концерты, участвуем в конкурсах, участвуем в турнирах. Изгелек тернәкләндерү үзәгендә тәрбияләнүчеләр физик сәламәтлеген яхшыртуга юнәлдерелгән 2 программа әзерләнгән. Специалистлар арасында эшләр бүленде. Күпмедер күләмдә әдәбият өйрәнелде. Хәзерге көндә күңелле стартлар, йөгерү буенча, өстәл уеннары буенча, хәрәкәтле уеннар буенча күп кенә программаларны тормышка ашырабыз. Икенче программа «Матер» дип атала. Я провожу различные тренинги, которые направлены на снижение уровня стресса, развитие коммуникативных навыков, которые помогают активно взаимодействовать ребятам между собой. Также релаксация, которая проходит в комнате психологической разгрузки. Бу ярышларда дуслык җиңде, чөнки иң мөһиме сәламәт яшәү рәвешен һәм спортны пропагандалау. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Сеть
центров красоты «Ларкон». Прически и макияж, мужской маникюр, педикюр, колорирование, ботокс волос, шеллак. Блистайте! Ваш «Ларкон». 76 00 11.